Hayırlı kеш, hürmetli televizor qarawçılar, isənmisiz. Sabah Dolqunları televideniyesi sizne Jumğa kешінде атна информацион программасының şiratdağı шығарылышын қарарға шақырам. Бүгінгі тапшыруда алдағы яңалыклар турында сөйләрбез. Sabahlılar zor etnografik diktант акциясында үзен сынады. Biz bit Sabah yağından Sabah Özək kitapxanasında İlfar Kərimov bilen ұшырашу болды. Sabah tаңнары редакциясы традицион күрәш бәйгесін үткәрді. Иңлек рәсми хәбәр Кеше район советының шираттағы сессиясы узды. Ағымдағы атна барышында Саба муниципаль район советінің шираттағы отырышы болып узды. Депутатлар күн тәртибін раслаганнан соң оларны қарауға күштілер. Бірінші күн тәртибіне кіртілген 2020 елға һәм 2021-2022 елларының планшырына Саба муниципаль районының социаль-иктисади үсеше фаразы турында депутатларны Башқарма комитет жетекшісінің экономика буенча орынбасары Марат Мансур улы Бахманов таныштырды. Утырышның икенче көн тәртибе буенча да Марат Мансур улы сүз алды. Саба муниципаль районының 2021 елға қадар һәм 2030 елға қадарғы планшырына социаль-иктисади үсеш стратегиясына үзгәрешләр кертү турында иде ул. Оннары трибунаға районның финанс бюджет палатасы рәисе Шамсун Әкбәр улы Соңгатов күтәрелде. Бірінші оқылышта 2020 елға һәм 2021-2022 елларның планшырына Татарстан Республикасы Саба муниципаль районының бюджеты белән ул таныштырып чыкты. Утырышта катнашучылар Саба муниципаль районы уставына үзгәрешләр кертү турындагы мәгълүматларны юридик бүлек начальнигы Альберт Илдар улы Миннекаев чыгышыннан белделәр. Утырышта күтәрелгән һәр карар тавышка куелып, һәр депутат тарафыннан тулысынча кабул ителде. Утырышны Саба муниципаль район советы рәисе урынбасары, Саба муниципаль районы башлыгы урынбасары Расих Рахимҗан улы Закирҗанов алып барды. 1 ноябрь халыклар бердәмлеге көне алдыннан зур этнографик диктант Бөтен Россия акциясы үткәрелде. Аңа Саба районы да кушылды. Саба Өзәк китапханасында үткән чарадан Гөлшат Галиәкбәрова материалы. Зур этнографик диктант халыкара акциясы быел 4-нче тапкыр уздырылды. Саба Үзәк китапханасына этнографик диктант биремнәрен башкарырга килүчеләргә бланклар таратылды. 30 сораудан торган тест биремнәренә җавап бирү өчен 45 минут вакыт каралган иде. Байлар сабасында яшәүче Мөршидә Бакавиева зур этнографик диктант акциясына иң беренче чиратта үзен сынап карау өчен килгән. Мин үзем Байлар сабасында Саба урта мәктәбен бетердем һәм татар классын бетердем. Татар классында бик яратып укыдык. Менә шушы татарча безне тәскирәпә укытты Бибарсова. Ул татар теленнән бик әйбәт итеп менә илектән илеп укытты безне. Шуңа күрә минем татар теленнән диктант язарга киләсем килде. Һәм мин аны уңышлы гына яздым. Бик авыр да булмады. Ну, әзрәк инде анда тыныш билгеләре онытылган. Шуңа күрә 4 алдым. Һәм менә шуңа күңелем шул хәтле күтәрелеп китте дә, үземнең яшь вакытта укыган географиялар искә төште. Бу инде этнографик диктант бит инде ул географияга якынрак дип уйлыйм инде мин. Фән буенча. Безнең Кларахоновна дигән укытучы укытты. Һәм бик ярата идек. Этнографик диктант инде ул кешенең ничек кайдан килеп чыгуын, аның көн күрешен һәм нинди культуралары бар икәнен, шулай рухи культурасын шуларны аңлата. Һәм менә шуңа үземне сынап карарга уйладым. Зур этнографик диктант язуда Россиядә яшәүчеләр һәм рус телен белүче чит ил гражданнары катнаша ала. Аларның белеме, нинди дин тотуы, гражданлыгы һәм яше мөһим түгел. Диктанттагы 30 сорауның 20-се һәркем өчен уртак булса, унысы федерациянең һәр субъекты өчен уникаль итеп эшләнгән. Саба районында зур этнографик диктант акциясын уздыру урыны итеп Саба Үзәк китапханасы сайлап алынган. Бу акция инде 3нче ел бара торган бик матур акция. Ул халкыбызның тарихын, милли гореф-гадәтләрен, милли ризыкларын белүне тикшерүне максат итеп куя, һәм инде кызыксындыру арттыруны максат итеп куя. Ул 3 ел Удмуртия мәдәният министрлыгы тарафыннан үткәрелә. Безнең районда да 3 ел инде бик актив катнашабыз. Узган ел балалар катнашкан иде, мәктәп укучылары белән, бу ел инде өлкәннәребез активрак булды. Безнең инде бер төркем өлкәннәребез бу диктантны менә әле яңаганы язып чыгып киттеләр. Без инде урын җитмәү сәбәпле менә хәзер икенче өлеш итеп яңадан өлкәннәрне, хатын-кызларны җыйдык. Һәм инде сораулар бик кызыклы.
Татар халкының тарихы гына түгел, безнең тирәдә бергә яшәгән Удмурт, Мари, Чуаш халыкларының тормышыннан да кызыклы итеп алынган. Милли ризыклар буенча да сораулар бар, һәм инде яңа гына халык санын алу буенча да сораулар бик кызыклы. Гомумән кешеләр кызыксынып эшләр һәм моны белми калган сорауларга җавапны яңадан безнең китапханәдәге китаплардан эзләр дип уйлыйбыз. Зур этнографик диктант халыкның этнографик грамоталыгын, аларның илдә яшәүче халыклар турындагы белемнәрен бәяләргә мөмкинлек бирәчәк. Ул этник ара мөнәсәбәтләрне гармонияләштерүдә мөһим урын алып торган фән буларак этнографиягә игътибарны җәлеп итәчәк. Һәрбер кешенең үзенең коды була. Бер кешегә дә чит кешенең билгесе хәбәр ителми. Ул сайттан үзе кирип, үзенең билгесен һәм кайсы сорауларга дөрес җавап биргәнен, бирмәгәнен карый алачак. Баллар куела, максимум балл 100 балл. 100 баллны менә узган елгы нәтиҗәләр буенча Татарстан безнең Россия күләмендә 2нче урында тора. Шу этнографик диктант нәтиҗәләре буенча. Димәк, безнең республикада тарих белән кызыксыналар, беләләр, яраталар дигән сүз. Байлар сабасында үткән зур этнографик диктант акциясында быел 50-гә якын кеше катнашты. Тестның дөрес җаваплары Мир этно һәм милләтләр эше буенча федераль агентлык сайтларында 10 ноябрьдә дөнья күрәчәк. Әбрар Каримуллин исемендәге Саба үзәк китапханәсе китап укучыларын төрле иҗат әһелләре белән очрашуларны даими үткәреп тора. Бу чараларда күп очракта язучылар, шагыйрьләр катнаша. Менә шундый чираттагы очрашуларның берсе журналист Болгар радиосы баш мөхәррире Илфар Каримов катнашында узды. Без бит Саба ягыннан дип аталган очрашу районыбыздан чыккан танылган шәхесләр белән якыннан таныштыруны максат итә. Кичәнең төп герое Болгар радиосы баш мөхәррире Саба егете Илфар Каримов. Ул мәктәптә укыган елларыннан ук журналистика өлкәсендә кайный башлый. Районыбызның Саба дулкыннары телерадиокомпаниясендә үзен сыный һәм киләчәк тормышына юл яра. Бүген исә ул республикабызның иң абруйлы радиостанциясының баш мөхәррире. Райондашлары белән очрашуга зур дулкынлану белән кайткан. Туган якка кайтты, якташлар белән очрашу ул аеруча бер дулкынлану хисе, хәтта каушым дип тә әйтим, чөнки бердә инде бөтен танышлар, барысы да минем якташлар, яхшы беләләрдер дә, шуңа күрә нәрсә сөйләрбез икән, ничек аралашырбыз икән дип уйлап куябыз, ләкин инде мин җылы очрашу булыр, күңелле очрашу булыр дип уйлыйм. Булай еш йөрмәсәм дә мәктәпләргә, иҗат төркемнәре белән чакыралар әлбәттә. Анда да барып, журналистика һөнәре турында, радио эшчәнлеге турында сөйләргә, кызыксынган кешеләргә җавапларга, сорауларына җавап бирергә тырышабыз инде. Менә тәҗрибә уртаклашкан бит, практикага килүчеләр бар мизәннәре. Әлбәттә, без инде үзебез дә кайчандыр студент булган кешеләр һәм безгә практик узарга килгән бер генә студентны без бурып җибәрмибез. Аларга журналистиканың нигезләрен әзрәк өйрәтергә тырышабыз, чөнки журналистикага теория белән генә өйрәнеп булмый, әлбәттә, тотып карамыйча, эшләп карамыйча, шуңа күрә без радиога килгән һәрбер студентка ярдәм итәргә тырышабыз. Нәтиҗәсе бармы? Әлбәттә бар, аларның күбесе бездә эшләп тә кала, барбер журналистларны өйрәнәләр, аңлыйлар нәрсә икәнен, кемдер инде телевидениега китә, кемдер радиода, кемдер газетта кала, ләкин менә шушы серле радио дигән дөньяга кагылып карыйлар. Мин 10нчы класста укыганда ук безнең менә Сабада Саба дулкыннары телерадиокомпаниясе ачылган иде. Без анда мәктәптә укучы яшьләр төркеме тапшырулар эшли башладык. Шуннан соң мин журналистика факультетына укырга кирдем. Аннары 2нче курста Болгар радиосына килеп эләктем. Мин анда пиар белгеч булып, радио турында статьялар яза идем. Шушы статьяларны язып, баш мөхәрриргә берсен укып күрсәтергә туры килде дә, ул инде синең тавышың радиога да бата икән дип мине эфирдашларга чакырды. Менә шуннан соң 15 ел вакыт узган, музыкаль мөхәррир, яңалыклар бүлеге мөхәррире, хәзерге көндә Болгар радиосының баш мөхәррире. Илфар Каримов белән очрашуга булачак журналистлар, студентлар, я журналистлар түгәрәгенә йөрүче мәктәп укучылары, китапханәчеләр, өлкән буын Илфарның үзенә журналистика юлын күрсәткән остазлар Әлфия Мөбәрәкова, Гөлсинә Галимуллиналар килгән иде. Кичә барышында яшьләр үзләрен кызыксындырган сораулар белән мөрәҗәгать итсәләр, остазлары Илфар белән бәйле истәлекләре белән уртаклашты. Илфар үзе дә эшенең нечкәлекләре, сайлаган һөнәренең үтелгән юллары турындагы хатирәләрен сөйләде. Олы Кибәче авылы кызы Рәзинә Галиәхмәтова да журналист булырга тели. Казан федераль университетының журналистика факультетында белем ала. Очрашуга зур кызыксыну белән килгән. Бүгенге очрашуга мин бик өметләнеп килдем. Илфар Каримовны менә чыннан да күрәсем килә. Мин аны бер дә теге якыннан таныш түгел, күргәнем юк, шуңа күрә менә аны күрәсем килеп килде. Мин әле журналистиканың беренче генә курсында, шуңа күрә теге алай журналистика эшләргә җыенасың, журналистика дигәчтен дә аның тәлкеләре күп. Журналистиканың телевидение өлкәсендә мин эшлисем килә. Алып баручы булып манда шулайрак теге статьялар язып, менә безне өйрәтәләр статьялар язырга хәзер.
бик кызыклы, үземә дә шундый ошый. Танылган якташларыбыз белән очрашу алда көтелгән юбилейларга, районыбызның 90, ТАЭСРның 100 еллыгына һәм эшче һөнәрләр елына багышлана. Безнең райондашларыбыз үзләре тормышта уңышка ирешкән кешеләрне без яшьләргә алып кайтып күрсәтәсебез килә. Ул бит инде шулай уңышларга ирешсәң дә кайтып сөйләр өчен туган ягы кирәк кешегә. Шуңа күрә менә аларга да иҗатларына яңа рух өстәсен, безнең райондашларыбыз да алар белән яңадан күбрәк танышып калсыннар дип, менә шундый очрашуларны башлап җибәрәбез. Теге яки бу өлкәдә танылу тапкан шәхесләр халкыбыз тарихына юл салучылар. Аларның хезмәте халкы өчен горурлык, алдагы тормышына этәргеч бирүче. Димәк, туган җир үзенең уңган кызларын, булган улларын белергә хаклы. Һәм мондый күңелле очрашулар дәвамлы булсын. Җәмгыятебезнең тәртип сагында хокук саклау органнары хезмәткәрләре тора. 10 ноябрьдә билгеләп үтеләчәк һөнәри бәйрәмнәрен Россия Федерациясе Эчке эшләр органнары хезмәткәрләре көнен Россия Эчке эшләр министрлыгының Саба бүлеге күтәренке рухта каршы ала. Бүлекнең эшчәнлеге турында Гөлшат Галиәкбәрова хәбәрендә. 10 ноябрь көне районыбыз эчке эшләр бүлегендә хезмәт куючылар өчен ел сайын күңелле мизгелләр белән үтә. Бу көнне алар беренчедән еллык эшләренә бер кат нәтиҗә ясыйлар, икенчедән башкарган эшләренең нәтиҗәсе белән куанып, җәмгыятькә игелекле хезмәт кылулары белән горурланалар. Һәр хезмәт елы халык иминлеген саклаучылар өчен үзенең авыр булуы һәм катлаулылыгы белән уелып кала. Чөнки һәр кылынган җинаять өчен алар үз намуслары белән җавап тота. Җинаятны ашу, тыныч яшәүне тәэмин итү алар өчен олы бурыч. Безнең уртак максат җәмгыятьтә тотрыклылык, иминлек тәэмин итү, гражданнарның тынычлыгын һәм хокукларын саклау, законлы мәнфәгатьләрен кайгырту бурычы берләштерә ди Россия Федерациясе Эчке эшләр министрлыгының Саба районы буенча җитәкчесе Васил Исмәгыйлов. 10 ноябрь иреклектән безнең милиция хезмәткәрләренең бәйрәме, милициянең туган көне буларак билгеләп үтелде. Инде бераз вазгыять үзгәреп, тормышлар үзгәргәннән соң бу бәйрәмнең исеме үзгәрде. Ул инде хәзерге вакытта эчке эшләр органнары хезмәткәрләре көне буларак билгеләп үтелә. Әмма ләкин исеме үзгәрсә дә, җисеме үзгәрмәде. Безнең бурычлар шул булып кала. Без инде җинаятьләрне булдырмау өлкәсендә эшлибез, профилактика өстендә эшлибез инде. Җинаятьләрне ачу, җинаятьчеләрне тоту өлкәсендә эшлибез. Гомумән халыкның иминлеген саклыйбыз. Бу бурычларны безнең коллектив гомумән Саба эчке эшләр бүлеге хезмәткәрләре җиренә җиткереп башкаралар. Безнең үзебезнең республикада эчке эшләр министрлыгы районында үзебезнең әйтер сүзебез бар, күрсәтерлек хезмәтебез бар. Шуңа күрә мин үзебезнең хезмәткәрләребезгә, аларның хезмәтенә бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Бүген инде бәйрәм буларак статистикага тукталып китмим, әмма шулай була карамастан берничә генә цифр әйтеп китәсем килә. 160лап җинаять теркәлде быелгы елда. Бу узган ел белән чагыштырып караганда берничә берәмлеккә зуррак, әмма ләкин бу берәмлек безнең хезмәткәрләрнең активлыгы аркасында, аларның экономик җинаятләрне күбрәк ачылу аркасында гына арткан җинаятләр. Шушы соң гына. Калганы инде узган еллар белән чагыштырганда бер дәрәҗәдә безнең криминологик обстановка стабиль. Шуңа күрә монда безнең хезмәткәрләрнең роле бик зур дип саныйм мин, хезмәте зур дип саныйм. Әлбәттә безнең генә түгел, инде безнең күрше хокук саклау органнарының әйтик, менә безнең белән бергә кулга-кул тырышып эшли торган оешмалар бу инде прокуратура, район суды, приставларында хезмәте бик зур дип әйтәсем килә. Безнең җәмәгать оешмалары бар бит инде. Ул да булса балик булмаганнар белән эшләү, административ комиссиялар бар, безнең ДНД эшленнәре бар. Аларның хезмәте безнең бүгенге көндә бик зур дип әйтәсем килә. Алар безгә һәрвакыт ярдәм итеп торалар. Район җитәкчелегенә шушы форсаттан файдаланып бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Чөнки бик зур рәхмәт әйтәсем килә район җитәкчесенә, район хезмәткәрләренә, безнең Рәис Нургалиевичкә бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Һәрвакыт, һәр даим безгә булышып торалар, ярдәм итеп торалар. Безнең менә эш шартларын яхшыртуда бик зур хезмәт куелды, бик күп финанс чыгымнар тотылды. Әлбәттә, барысына да рәхмәт. Аеруча рәхмәт сүзләрен әйтәм мин үзебезнең халыкка. Район халкына бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Чөнки безнең район халкы, Саба район халкы, ул битараф түгел менә шушындый тәртип бозуларга. Һәр даим безгә менә булышып торар, һәрвакыт шалтыратар, әйтеп торар, менә чит кешеләр килде, чит машиналар килде дип, алар һәрвакыт участок уполномоченныйлар белән безнең хезмәткәрләр һәрвакыт берлектә эшлиләр, бергә булышалар, һәм менә аның нәтиҗәсе дә яхшы.
Мен барсына да бик зур рәхмәт әйтергә. Полиция хезмәткәрләренең хукук тәртибе сагындагы киренке хезмәте башкалар күзенә артык бәрелмиде. Ә бит эчке эшләр органнары хезмәткәрләре илебез гражданнарының закон белән якланган мәнфәгатьләре сагында уяу тора. Биредә эшләүче һәркемнең үзенә йөкләнгән бурычы бар. Һәркемнең хезмәтен намус белән башкаруы уртак эшнең нәтиҗәсендә дә шагыла. Полиция участок уполномоченныйлары һәм балык булмаганнар белән эшләү бүлеге җитәкчесе полиция капитаны Илназ Дәүлиев безнең хезмәткәрләр һәр елны яхшы хезмәт күрсәткечләре белән төгәллиләр ди. Безнең бүлек профилактика җинаять профилактикасы белән шөгыльләнә, аларны ачу белән шөгыльләнә. 10 айга анализ ясасак, безнең сотрудниклар тарафыннан барлыгы 58 җинаять ачылды. Шуның 52-се участковый вәкаләтләре тарафыннан, 6-сы балык булмаган отделының инспекторлары тарафыннан. Безнең барлыгы 12 участковый бар. Безнең районга ул җитәрлек дип саныйм. Шуларның 6-сы республика тарафыннан төзелгән үйләрдә торалар, үз административ участокларында. Сабаның үзендә 3 участковый, Шәмәрдәндә 2, авылларда 1 шәр. Безнең районда профилактика эш әйбәт бара дип саныйм. Быел көндә бер генә балык булмаган бала тарафыннан 1 җинаять эшләнде. Бу республикадан алганда бик әйбәт результат инде. Бу шулай ук хәзерге көндә безнең 8 бала учетта тора, 48 ата-ана учетта тора инде. Полиция хезмәте авыр, җаваплы булу белән бергә куркынычта. Россия Федерациясе Эчке эшләр министрлыгының Саба районы буенча бүлегендә дознаватель булып эшләүче Әдилә Гаязова мәктәптә белем алу елларында ук булачак һөнәрен сайлап куя. Эчке эшләр бүлеге системасында хезмәт куючы әтисе һәм абыйсы кебек полиция хезмәткәре булам ди ул. Хыялын шынга ашыру өчен шушы юнәлештә белем ала. 2014 елда хезмәт юлын башлый. Үзенең биредә эшләүе белән шын күңелдән горурлана. Мен үземнең коллегам Нурмиев Газинур Тиләш егете белән группада знаенда эшлим. Без аның белән авыр булмаган һәм уртача авырлыктагы җинаятларны тикшерәбез. Бу җинаятлар өчен безнең штрафтан 5 елга хәтлек иреклектән мәхрүм итү каралган. 2009 елда безнең тарафтан 57 җинаять эше тикшерелеп судка җибәрелде һәм җинаятькә тартылган кешеләр суд тарафыннан үзләренә тиешле җәзаларын алдылар. Тикшергән барлык җинаятларның күпчелеге өлешен Россия Федерациясының җинаять кодексының 119 маддәсе, ягъни утыру белән яну 112 маддәсе, урта авырлыкта тән җәрәхәтләр китерү 115 маддәсе, җиңел тән җәрәхәтләр китерү 158, урлау 264, исерек хәлдә машина белән идарә итү 322, фиктив рәвештә чит ил гражданнарын учетка кертү 228 маддәсе, наркотик маддәләр саклау 231, наркотик маддәләр составында булган үсемлекләр үстерү һәм башка җинаятлар алып торалар. Закон буенча без бу төр җинаятларны 1 ай эчендә тикшереп гаепләү акты төзеп җинаять эшен прокуратурага кертәбез. Прокурор үз чиратында җинаять эшен тикшереп расый һәм шуны судка җибәрә. Алда әйтеп киткәнемчә, суд җавапка тартылган кешеләргә җинаять авырлыгыннан карап гадел карар чыгара. Оператив эшләр буенча полиция начальнигы урынбасары Дамир Гарипов та бу һөнәрне үзенеке дип исәпли. Авыр хезмәт, йокысыз төннәр булса да, хезмәтне яратып башкару аларны оныттыра ди ул. 2006 елдан вневедомственная охранага эшкә кердем. Аннары 2008 елда Эчке эшләр бүлегенең уголнорс бүлегенә оперуполномоченный хезмәтенә монда переводиться. Ул дәвердә Казанский юридический институтны заочный формасында укыдым һәм юридик белем алдым. Бу должностьтан бирле мин 2018 ел ноябрьдә хәтлешәндем һәм 1 ноябрьдән заместитель начальник полиции по оперативной работе должностына эшкә куелдым. Минем әни заманда район эчке эшләр бүлегендә эшләгән булган һәм Самара шәһәрендә эшләүче двоюродный туганнарым, апаем һәм абыем үз тормышларын эчке эшләр бүлеге белән бәйләгәннәр. Шул хезмәттән, шул тарафтан мин дәген үземне
тормыш юлын шы юл белән бәйләп карага булдым. Һәм ялгышмамын дип уйлыйм. Безнең эш сәгате не нормированный, көннең кайсы вакыты була карамастан, иртәме ул төнме хәбәр керә икән, без шул җинаять урынына чыгып китәбез. Һәм тизрәк бару юлын карыйбыз. Безнең төп вазифабыз бит по горячим следам җинаятны ачу. Халык иминлеген тәэмин итү эчке эшләр бүлеге хезмәткәрләренең төп бурычы. Һәркемне борчыган наркомания, юл һәлакәтләренең артуы, законсыз мигрантлар, икътисади җинаятларны фаш итү белән бергә алар аны кисәтергә дә тиешләр. Проблемалар ул һәрвакытта да бар. Элек тә бар, инде хәзер дә бар. Элегрәк бер төрле проблемалар, менә хәзер икенче төрле проблемалар бар. Менә хәзерге проблемага килсәк, ул безнең юл хәрәкәте иминлеге. Менә мин шуны әйтергәм. Юллар яхшы, машиналар шәп. Барыбыз да шабабыз юлда шулай бит инде. Әмма ләкин аның артында кеше тормышлары, кеше язмышлары тора бит. Әлбәттә, шуңа күрә менә безнең юлда йөрүчеләр бер-берсенә игътибарлы булсыннар, бер-берсен ихтирам итсеннәр иделәр. Менә шуны әйтеп китәсем килә әлбәттә. Бары тик менә хәзер әйткәндә, менә бүгенге вазгыятьтә яшьләр бит алар хәзер бүгенге көндә элекке шикелле генә түгел, алар бик актив. Алар актив булуы бер яктан яхшы да инде ул. Бер яхшырак. Әмма ләкин бар менә юнәлешләр, дөрес булмаган юнәлешләр. Менә шушы юнәлештән вакытында аларны алып калырга кирәк. Бу өлкәдә дә безнең эш билгеле эшләр бара. Район күләмендә бик күп спорт мероприятиялары, төрле концертлар, башкасы бик күп мероприятиялар үткәрелә. Без монда әлбәттә катнашабыз. Безнең монда үзебезнең ролебез бар, билгеле бер. Монда инде үзебезнең инспекторларыбыз бар, шушы өлкәдә эшли торган. Безнең куркырлык, борчылырлык әйберләр юк дип әйтергә кирәк, әмма ләкин һәр вакытта да уяу булырга кирәк бу эштә. Мөмкиндә җинаять ачылды наркомания өлкәсендә. Безнең миграция бик зур бит булган. Миграция күп, һәр вакытта аралашып торабыз. Безнең кайда булса читтәге төбәк түгел Саба районы. Шәһәр белән аралашабыз. Килгән кешеләр бар, эшкә килгән кешеләр бар, узып китүчеләр бар. Һәр вакыт шулар белән эшләргә кирәк. Арасында читтән килеп урнашкан кешеләр бик күп бит. Алар белән эшләргә кирәк. Тормыш булгач төрлесе була. Әмма ләкин без һәр вакытта аларны менә халык белән эшләп, аларның арасыннан шушы тәртип бозучыларын аерып алып, аларны нидер булса җаваплылыкка тартып, нидер профилактика эшләрен алып барырга тырышабыз. Безнең бит иң төп эшебез профилактика дип саныйм. Җинаятларны булдырмау иң төп эшебезнең төп өлешен алып торырга тиеш. Аны бит инде кешене урлаганнан соң, үтергәннән соң, толаганнан соң, нидер булса җинаять җаваплылыгына тарту, аны төрмәгә җибәрү бу безнең бурыч түгел. Нидер булса әйтик, штраф салу да безнең бурыч түгел. Булдырмый калу өстендә эшләргә кирәк. Аны кайда булса җибәреп, төрмәгә җибәреп, кайда булса ирегеннән мәхрүм итеп, аннан бит ул яхшы булып кайтмый. Иң мөһиме булдырмый калу. Саба районы эчке эшләр бүлеге республикада иң яхшы коллективларның берсе. Һәр бүлекнең хезмәткәрләре үз эшләрен намус һәм зур җаваплылык белән башкара ди Васил Исмәгыйлев. Әлбәттә, уңышларыбыз күп. Бу инде үзебезнең коллективның, менә миндә эшләүче җегетләр, кызларның эше, хезмәте. Инде шуңа күрә мин аларның барсын тагын котлыйм, шушы үзебезнең бәйрәм белән исән сау булсыннар, сау булсыннар, зак яшәсеннәр, матур яшәсеннәр. Иләрендә иминлек булсын, эшләрендә уңышлар булсын. Шул вакытта мин берничә генә сүз әйтеп китәсем килә үзебезнең ветераннарыбыз турында. Бездә эшләп чыккан ветераннарыбыз, без алар белән һәрвакыт аралашып торабыз. Бер-беребез белән һәрвакыт хәл-әхвәл белешеп торабыз. Аларның менә тәҗрибәсен һәрвакыттагы кабатлап, аларны искә алып, һәрвакыт алар белән бергә матур итеп яшәйбез. Аларга да бик зур рәхмәт, исән сау булсыннар, сау булсыннар, авыртмасыннар. Һәрвакытта аларга безнең ишекләребез ачык, безгә килеп җитсеннәр. Рәхмәт аларга. Үз һөнәри бәйрәмнәрендә дә эчке эшләр системасында эшләүчеләр гел хезмәттә, чөнки ил алдында биргән антларына алар тугры калырга һәм иминлекне сакларга тиешләр. Хәзер спорт турында. Милли көрәш татарлыгыбызны чагылдыручы милли спорт төре. 6 ноябрьдә Саба таңнары газетасы үз призларына традицион милли көрәш ярышларын үткәрде. Тантаналы шартларда чараны Саба муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов ачып җибәрде. Ул килгән һәр спортчыга рәхмәтен белдереп, көтелгән бил алышуда зур җиңүләр теләде. Татарстан Республикасы Конституциясе көне белән тәбрикләде. Саба таңнары газетасы баш мөхәррире Рөстәм Исмәгыйлев та елда үтүче бу көрәштә актив булган спортчыларга рәхмәтен җиткерде. Бәйгене рәсми төстә ачу Татарстан Республикасы әләмен күтәрү белән дәвам итте. Аннан соң бәйгегә старт бирелеп, көрәшчеләр бер-бер артлы келәмдә көч сынашты. Саба таңнары газетасының
районның халык арасында абруе зур, һәм аның призларына үтүче бәйге дә гаять дәрәҗәле санала. Чөнки нәкъ менә шундый ярышларда иң көчлеләр сынала һәм ачыклана. Ярты гасырдан бирле газета призларына оештырылучы бу бәйге күп көрәшчеләрне тәрбияләгән. Шулар арасыннан шактый республика күләмендә дә үз урынын тапкан. Көрәшчеләрнең кәефләре яхшы, әзерлекләре көчле. Инде кайберләре беренче әйләнештә үк кыска вакыт ішінде чиста җиңү белән көндәшләрен алырга өлгерде. Район газетасы күчмә кубогына үтүче ярышның максаты халык арасында милли көрәшне популярлаштыру, районның иң көчле көрәшчеләрен һәм командаларын барлау. Бу көнне 14 команда составында шәһәр һәм авыл җирлекләреннән 100гә якын көрәшче келәмгә чыкты. Алар 60 килограммнан алып 130 һәм аннан да югары үлчәү категорияләрендә үзара көч сынашты. Иң яхшы район көрәшчеләрен Сабантуй мәйданнарында һәм менә бу Саба таңнары газетасы призларына үтүче ярышларда гына күрергә була. Нәтиҗәләргә килгәндә шәхси беренчелектә җиңүчеләр һәр үлчәү категориясында билгеләнде. Пьедесталга күтәрелгән һәр призер медаль, грамота һәм истәлекле бүләкләргә ия булды. Төп приз күчмә кубок Саба көрәшчеләренә насыйп булды. Икенче урынга Саба аграр көллияте һәм өченчегә Тимыршык көрәшчеләре күтәрелде. 130 килограмм авырлыкта җиңүне Сабадан Радик Сафин, 130дан югары үлчәүдә Эзмәдән Айдар Галиев яулады. Бүгенге чыгарылышта сезнең өчен әзерләгән яңалык хәбәрләр менә шулар иде. Саба Дулкыннары телевидениесе тапшыруларын ВКонтакте социаль челтәрендә, Инстаграм битендә дә карарга мөмкин. Адреслары экранда күрсәтелгән. Ә хәзер реклама чыгарылышы урын алыр. Аннан соң җырлы бүләк тапшыруында очрашырбыз.